Шылтырап оққан шишмә тавышларын, хәтерләтә синең сүзләрең. Кара бөдрә чәчле матуркаем, гашык итте синең күзләрең. Зәңгәр күзле чибәр сылу кызны гомрем буе йөрдем яратып. Кыюлыгым җитмәде бит никтер, булмады бит үземә каратып. Бәлки шулай ләззәт тапканмындыр, эчтән генә сөеп янудан. Кызу мөхәббәтләр тиз сүрелә, куркканмындыр ялгыз калудан. Керсез мөхәббәтем һич сүрелми, чибәр кызны һаман яратам. Саф хисләрне кушып җырларыма, урман кырларыма яңгыратам. Кошлар миңа кушылып көйләр суза, җилкенәләр күңел кыллары. Сагындыра йөрәгемне сызып, авылымның сылу кызлары. Җырланмаган җырым булып калдың, маягы син тормыш күгемнең. Исемеңне уеп язып куйдым, керсез почмагына күңелемнең.